Исәнмесез, Тыйм ТВ телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Озак урап тормый, турыдан-туры мин сезне бүгенге кунак белән таныштырырга ашыгам. 3 бала әтисе, популяр җырчы, гаилә дуэты Азат Фазлыев. Хәлләреңне аңлыйм дисәң бераз гына, күңелеңә тулсын дисәң гел насына, йөрәкләрдә калсын дисәң гел язгына, яраткына, яраткына, яраткына. Əgər səni aşıratmasam yaradığının ne ikənin biləməz idim. Əgər seni şıratmasan min ölgən işin bir kimni də sevməz idim. Əgər səni aşıratmasam min bəxtni bir qayşanda tapamaz idim. Əgər səni aşıratmasam damlarımda motor bulub atmaz idim. Süyülərim silahına silah, rəhmət yolsun bulanına silah. Gülə giden min üzümünü, bağışlayım dönümünü silah. Bəxtli bu, rəhmətli bu, öz tırmışını yarat. Телем атырды ләкеләреңне, җирләр күкләргә кара. Senin için benim süyülerim. Senin için yanıp yürülerim. Singing out, benim süyüleşim. Yaşım var senin için. Yüreğinden alıp taşlasan da bir kişi yarısıya başlasan da sağılmazsan ülken sağılmazsın. Sen bir koşan mini unut almazsın. Yazlar bulup geleden günlerime nasıl belen beni karattı. Nasıl güzellerine beni aşkımı serili gözlerini yarattı. Seni kaldırma, yazlarına kaldırma. Yalnızındır, utlarına yandırma. Şehirde bulanda demin bilese de tutmuyor yollarında. Yürek dolgan yaşam senin yanlarına. Liliya Азат, исәнме? сәлам. Сәлам, баршагызга да. Азат, ничек хәлләр? Бүгенге вазгыять барышында инде бик күп үзгәрешләр булып тора. Иҗат өлкәсендә дә, сәхнә өлкәсендә дә. Ничек кабул итәсез һәм ничек кичерәсез әлеге моментларны? Лилия, планнар зурданыя. Шындырысын әйткәндә, бу берәүгә дә сер түгел. Һәрбер артистның Аллага шөкер инде менә шушы ширләр үтте. Хәзер инде концертлар белән чыгабыз дигәндә, бу бит инде 2019 елдан бирле концерт куялган юк. Җүнләп кенә дип әйтәсем килә инде. Программаларда әзерләп кәндә шушы менә без теге хәзер шундый заманга килеп җиттек дип әйтәсем килә. Иртәгесен нәрсә белеп буласын белеп булмый торган, алдан планлаштыра алмый торган заманга килеп җиттек. Күңел төште әзрәк, башына бигрәк тә төшкән, башта аңламаган идек, хәзер нәрсә икән бераз аңлый да башладык. Ләкин бу миңа гына килгән теге проблема дип әйтәсем килми. Хәсрәт түгел. Әйе, хәсрәт түгел. Бу илгә килгән хәсрәт. Шуңа Украина мин монда бер үзем генә борчылып утырып, аны бернинди файдасын да күрмим. Бөтенләй бу темадан мин хәзер ераграк китәргә тырышам. Ул ничектер кая барсаң да, кылатны кая тыксаң да, шушы тема килә дә чыга, килә дә Сездә һаман чыга. шул тирәдә йөри. Әйе, теге авыр тегеннән бер информация, моннан бер информация, еще әле кемнәрдер степ җибәрәләр. Шуннан соң бөтенләй ник туганым икән дип әйтәселәр килә башлый. Шуңа күрә ничек язган, шуңа әзер инде без. Әйе.
Азат, менә син журналистлар өчен бик кызыклы персонаж инде, әйме? Яраталар мен. Инфоповодлар һәр вакыт булып тора. Бу өченче баланың, көтелгән кыз баланың дөньяга килүе, бу синең челтәрле бизнеска керүең. Һәм менә хәзер бөтен халыкны шау-шуга салып, анда диңгезләрдә ял итеп кайтты дип әллә нинди материаллар укып чыктым мин бу интервьюларга әзерләнгәндә. Кайрада барып өлгердең син ул диңгезләргә алсыны калдырып. Һәм менә шул ситуациялар арасында әйдә әкрен без хәзер һәрберсенә дә барып җитербез. Башлык әле гаилә дуэты булудан. Әйме, син бит әле гаилә дуэты буларак килеп кергәнче, әле Азат Фазлыев үзе аерым бер шәхес, Алсу үзенә аерым бер шәхес булып эшләде һәм ни өчен гаилә дуэты булып эшләргә дип уйладыгыз сез? Сез бит аерым формулаша алырлык гастроль юлы сайлый торган кешеләр миңа калса. Нәрсә әйтим, менә яшь барган саен барай бер үзгәрә бит, фикерләү дә үзгәрә, ул җырлар да үзгәрә икән, дөрес җырларда таба башлыйсың икән. Ләкин инде әлбәттә мин әйтә алмыйм, Алсуның ул саф хисләр төркеме аша бик тә инде тамашачыларга танылып килүче төркеме. Мин дә аларның җырларында үстем дисәм дә ягышмаса бит. Мәктәптә укыган вакытта, соңгы елларны аның җырлары бик тә популяр. Мин уйламый да идем ул вакытта, Алсу белән без тормыш кырып җибәрбез дип. Инде Казанга киткәч, укырга кергәч, без белән танышып, мин чынлап та бу солистка Алсу Фазлый белән таныштым. Ул вакытта Алсу Дәүләткәраева иде. Ничек дип мин ул вакытта әле үзем өчен генә җырлаган вакытлар бит. Мин Казан тирәсендә булганым юк. Радиога ничек барасы икән дә белмим, кайда икәнен дә белмим. Ләкин минем истә Алсу студент вакытта ул битне барыр опыты бар иде, тәҗрибәсе бар иде дип әйтәсем килә бу сферада. Минем беренче җырым чыккач, мәхәббәт учагы дигән үземнең җыр барлыкка килгәчтен, мен моны кертеп бирдем бер оешмага, радиога инде бит кертеп бирдем дә инде. Яра, без сезгә шалтыратырбыз диделәр. Мин бит инде авыл баласы, бер катлы. Мин хәзер әйтәм, шалтыраталар. Әниләргә әйтәм, шалтыратачаклар, шалтыратыч бер ай узды, шалтыратыч юк, икенче ай узды, шалтыратыч юк, өченче ай узды, шалтыратыч юк. Алса әйтә, син үзеңгә иң беренче кирәкле тиеш. Син үзеңгә сәхнәгә чыгып теләгән. Biz avuldan kilgan Azat Fazlыев büyük jırşı dep bilirsin. Мәктәптә bir бәйрәмдә синсез үтмәй. Bir мәктәптә bir бәйрәмдә минсез үтмәй, авылның саматында җырлыйсың инде, бит. Яңа елда җырлыйсың. Ничек мин шалтыратам диделәр. Кирәкмим, ничек мин кирәкмим. Әйе, шалтыратчы булмады. Шуннан соң мин аңлап алдым, үзеңгә бу тормышның менә шунда үзенең күрсәтте дип әйтәсем килә тормыш, шул вакыттан иң беренче үзеңнән тора барай бер, үзеңнең эшләвеннән, үзенең теләгеннән. Берәү дә китереп бирми, берәү дә синең өчен эшләмәячәк. Аннан соң инде без саф хисләр төркеме белән бергәләп Азат Фазлыев һәм саф хисләр төркеме концертлары куя башладык авылларда, мин аппаратурада. Кызлар җырлый. Мин ул вакытта аппарат янында мине Шамил Галиев бар бит әле, кичкенә безнең биючебез. Ул киендерә, мин бит аппарат көлисе бар, сәхнә артында бит әле. Шундый күңелле вакытлар иде. Инде дуэтка килгәндә, ничектер без беренче дуэтыбызны туебызда җырладык та. Аннан соң инде Семеники мен синеке дигән җыр барлыкка килде. Ничектер дуэт буенча кирип киттек. Ул вакытта дуэтлар, яшь парлар әз иде эстрадада. Әз иде. Анда Җәвит абыйлар, Динапа, Рафаил Латыповлар, Зәйнәп Зөфәр, Җәвит Зөлфия. Менә бармак белән генә санарлык, бер кулга сыйып бетәрлек бармакларга бит парлар иде. Без килеп чыккач, теге сольный буенча инде мен әйтәм, минем кебек җырлаучылар күп. Ул вакытта җырны бөтенләй сөйләй белмидем. Шуннан әйтәм, нинди җыр бирәләр, нинди тема. Әйбет, башкарам, җыр биргәндә бит. Ул хит буламау, отышлы җырмау, миңа туры киләчәкме бөтенләй. Алга карап дигән бөтенләй сүзләрен бөтенләй тыңлап тормыйдым сүзләрен. Шундый җырларым бар бит сүзләр. Хәзер вакытта җырма җыр биргәннәрме биргәннәр. Ләкин теге тормыш бара. Без инде башта дуэт буенча кирип киткән булсам күбрәк,
Хәзер вакытта инде без дуэт та шул вакытта сольны да җырлаучы дуэт була дип булып чыгар дип эшләргә тырышабыз. Ул әле дә табылмаган. Кайбер галимнәр фикеренчә, хәзинә әле дә Әҗем мәчете астында ята. Димәк, бабай мине алдамаган. Әҗем мәчете? Хәзинә? Күзләрен карасы бигрәк сагындырды, ышкыннары йөрәктә утта яна. Җилләренең җитте җигеп җилкәннәремә, очам синең яныңа, яныңа. Җилдә, буранда димин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Җилдә, буранда димин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Сез ул вакытта дуэтлар арасында мондый конкуренция булыр дип уйлаган идегезме? Юк, андай конкуренция булыр дип. Ну, минем шундай бар я. Кайчан булса да алмашлар киләчәк дигән. Менә минем әле дә бар. Иҗатта тормыш бик сирәкләрнең генә мәңгелек дип әйтәсем килә бит. Менә карасак, Салават абыйлар, легенда бит. Әлфия апа, Хамабый, ничектер аның һәрбер нәрсәнең тормышы бар дип әйтәсем килә. Аның сәгате суга торган вакыты бар. Һәрбер нәрсә вакыты бар. Димәк, ул вакытта шулай кирәк булган. Бәлки вакыты миңа хәзер килер, бәлки ул соңрак килер дигән әйбер бар. Менә хәзерге вакытта бик күп матур дуэтлар. Без менә бүген дә әле кайбер Рамазан, Ризат белән сөйләшеп алдык, әйбет. Алмаз белән бүген шалтыратып сөйләшеп алдык. Без бергә чыккан, бергә үскән шушы әйбердә. Минем конкуренциям юк. Безнең үзебезнең төрле направление. Икенче төрлебез бар. Кемдер икенче төрле бар. Мирзаевлар шигъри дә бар, әйбет. Һәрберсенең үзенең төрле. Һәрберсенең тамашачысы. Шуңа күрә алар чыгачаклар. Безнең урынга да киләчәкләр. Бөтен кеше урынына киләчәкләр, чөнки яшьләр үсә. О нәсел теге дәвамчы булмаса, ул җир шарында димәк кеше тумый дигән сүз бит инде. Шуңа күрә минемчә мин әзер һәрбер бергә, һәрбер нәрсә вакыты була. Хәзер менә соңгы елларда сиңа уңышлы дип әйтгән хит җырларың туа башлады. Халык күңелендә яши торган шул ук менә яңгыр, оныта алмассың. Бу күбрәк Азат Фазлыев булып формулашуга бару түгелме? Менә әз генә дуэттан аерылып, Азат Фазлыев дигән артист исемен йөртеп, чөнки хәзер 3 бала тугач Алсуның да кайтып кермичә гастрольләрдә йөрү дәрте юктыр бәлки. Әйе, бу сиздерә, бу яклар бит. Алсуның да әйткән, бездә төп җышы син дип Алсуның әйтә торган сүз бар инде. Мен кырыйда басып торыр чәчәк, әтеп җышы син. Инде быелгы концерт программасында да 60% мин сольный чыгыш ясыган булганмын дип планнарда. Алла бирсә, бит. 40% дуэтлар, шушлайрага бит, әзрәк күчү бара, минем сольный карьерага. Көбрәк җырлар килгәндә, мен әйтәм бит, күпме генә җырлар яздырмадым. Вакыты килеп җитте. Ул җыр миңа дигән вакыты килеп җитте. Ул шигырь миңа килеп керде. Ул көйне миңа яздылар. Аны бит кемнәрдер тыңлаган ул көйне. Ләкин алмаганнар, ул җырда күрмәгәннәр. Менә һәрбер нәрсә. Ләкин минем күп җырлар чыкмый, Лилия. Миңа әйтәләр, ничәп син сирәк чыгарасың җырлар диләр. Җырлар бик күп. Бүгенге көндә
alıngan jırlar bik köp. Lakin bilmiyorum, men şunday kişim eken, mine men hit dip gina oylagan jırlarni çıgaram. Köbrek. Mine men Soylanasın indi hazır. men nık soylanam jırlar boyunca, nık soylanam sözler boyunca, yalgışlarım da var. Evet, koybe jırlarni, bu jır ne to bu jır dep jiberem. Kimdir ala da jırlı hit çıgara. Belki meni nasip kılmagan, meni to'g'ri kelmay turgan. Evet. Koy bir jır artından men işaray küreşem. Mine men hazır yangi jırım çıktı. Sen kaldırma deb atalal jır. Birgina köp ötmey interta koydum. Ol popülerlik aldı. Evet, bir köp kişiler sırrı bu mümkünde. Men jır için işay küreştim avtor bilen. Avtor Roylab Ümitbayev. Ulanı o'zi boshqara. Boshqirdiston Orenburgdan qaytganda gastroldan yo'lda yiqlab ketmesi için men açtım sotsial chatlarni. Ham shunda aytam, shunday kompozitor bor bitali. Popüler kompozitor aytam. Tınlap qaytayım әлі, бәлкім ілікігі ретро жырлары бардыр өзінің, evet, бәлкім. Тыңлап чәм-чәм, ишу жырға туқтап қалдым да мен, жырның башланып кеткеш те, бұл менікі. Мен бұл жырны алар атыйш. Машинада бүтін жігітлерін уяттым коллективні. Етлер тыңлағыз, бұл жыр менікі, бұл жырлайбыз. Һәм шай күрешкәннән соң Ройль абый рөхсәт бирде бұл жырны инде менің башка арада жырларга. Уңышлы була күрсен берек. Seni kaldırma, yazlarına kaldırma, yalnızımdı, utlarına yandırma. Seni kaldırma, yazlarına kaldırma, yalnızımdı, utlarına yandırma. Alsınның менә хәзер инде сәхнәгә чыгу теләге әз генә булса да сүрелмәде мен гастрольләргә йөрү теләге. Чөнки эш бала ул шактый күп игътибар да таләп итә, ул көч тә таләп итә. Әле аларны укытасы бар, алар тормышы белән яшисе бар. Чөнки бала күбрәк менә нинди генә әйбәт әти булса да, бала күбрәк әни истендә инде ул. Безнең илдә һәр хәлдә шулай. Ну, әзрәк барайы. Сиздере, biz birinci çıkkanda, mine Oyaz olubuz doğan vaxtlarda, evet, әлі Oyaz İlyas'ta da, o hali, çıktım, yeşirek vaxt olgan mekayında, bizning başının teki, uylap tırmay turgan vaxtlar olgan mekayında, teki jırlarını uylamagan köbege, evet, jingilşerek qaraydık. Bu birge jingilşerek, yarar, üseler, bireu bitini, üseler, biteler, özleri mine işlep, iğrenirler bütün derslerini, değil mi, evet. Amine hazır, Alsıgına tügel, menim de şunday көңілдәй bir бар. Балаларны ызак күрмеш торсам, ничектер үземне гаепле тусам. Менә тыныч түгел, гаеп үземдә. Әгәр аларны бер әйткән әйберләрне эшләмәсәң, әйбет китерә туры килсә, тагын китәсез менә. Кичә менә концерт, концертта. Сез бүген идә буласыздыр инде. Менә шундый елмай әйттем алай. Әйе, идә булабыз дип әйтәсе килә. Мин беләм, хәзер концертка китәбез дип әйтсәк, күңеле төшәчәк. Мен өзім бек қатты бала жанлы кіші. Мен балаларым теге Құдайдан соң екінші орында менің балалар. Жараты бойынша әбет. Аларға екінші түрлі. Қыз туғаш, мен бүтінне қиылып түштім. Бүтінне енді екінші түрлі шешек деп айтасым келе. Ал со, әлбәтті, көбірек аның қазір балалар янда баласы келе. Балалар янда баласы келе. Біздің бетінде екінші іші бізде бар. Ол іші бізге де менә қазір тағында İxtibar birge керек. Şunday zamanlar hazır İxtibar bire turgan. Onda da bek köp javaplılık, köp kişi bizning bilen işli. Алар исендә дә ике эшне дә бергә алып бару авыр. Бер саны аксый башлый. Шуңа күрә инде әзрәк бай бер сиздерә. Белмим, бәлкем киләчәктә мин сольный җырчыгына булып концертлар куярмын. Ничек насыйп иткән. Yüreğinden alıp taşlasan da İkişi yarısıya başlasan da Sağılmazsan irgen sağılmazsın Sen bir koşan mini unut almazsın Балалар
балалар дигәннән элек без аны сизми идек дисең, элек әле әниләр терәге булгандыр сездә име, чөнки безнең илдә менә дәваниләр бала тәрбиясендә алар бит инде бик зур роль уйный, мыймнар да йөри инде анда, төрле мәзәкләре дә йөри, чөнки менә дәванидән башка тулы гаиләне күз алдына китерү шулай ук кыен. Әнигезнең өлеше зур булгандыр бала карауда. Әни өлеше зурые, әлбәттә, безнең инде әни ширләгән вакытта ук балалар кайтып торалар иде. Ул инде ничектер сизгән кеше кебек, мин исән вакытта кайтсыннар балалар, менә җәйкене монда торсыннар. Әйтә иде. Аның бик теге күңеленең ярсуы бар исән вакытта. Шир бит инде шынап та теге авыр шир. Әйтә иде ул, мин булмасам, ничек алар бит инде кайтмаячаклар дигән сүз авылга. Менә шушы авылдан бетерәсе килмәйде. Без туганда да инде, мин кичкенә вакытта да безнең өйдән бала бетмиде. Бөтен туганнар кайта, бөтен кеше бездә, без идәндә тәгәрәп җыклыйдык. Менә шундай бер ел безгә ияләшкән, балалар кайта иде, анда торалар иде. Әбиләренә китәсе дә килмәйде. Әни авырткан булса да, соңыннан гына безгә әйттеләр инде. Балалар идәндә җыклагач, малайлар кичкенә вакытта ашарга да бирә кирәк бит. Җылы-җылы идәннән торган вакытлары булган әнинең. Диге тора алмыйча инде авыртуыннан. Хәзер сиздерә. Әни сиздерә. Балалар да хәзер ничектер сирәгрәк кайталар дип әйтәм инде авылга. Иде әни җылысы, әнисе юк. Әни ризыклары юк бөтенләй. Ул мин кеше әйтәм, әнинеке тәмле була дип ризык бит. Кайлар гына барып карамыйсың, кибетләргә дә кирип карадым, рестораннарга да, әбигә дә пештерәм, алсуга да, ләкин аның ризыгы ул юк. Ул мин аны хәзер аңлыйм. Мин аны бер кайчан бүтән татып карый алмашам. Менә ничектер шундый әйберләр яшь барган саен микән ул. Шуңа күрә мин алсуга пешер. Менә мин хәзер көтәм әнинең ризыгын, балаларга вакытта пешер. Һәм шушы әйберләрне аңлата миңа, әгәр без вакытында балаларга игътибар бирмәсәк, әйбит менә хәзер гастрольләр, ниләр бөтен нәрсәләр, аларга да шундый үкенеч кайчандыр киләчәк. Әйбит, теге сагындырачак икән. Менә үзендә балалар урынына куеп карыйсың хәзер. Әби бар. Сөендерә, әби күбрәк бездә баба юк бит инде үзенең. Алсын әтисе китте шулай ук. Әби килә, минем әби белән дуслар без, нык дуслар. Мин аның белән теге шаярып та сөйләшә алам. Любой вакытта әби дә, ул мине кергәч, теге әби килде, әби килсә инде, без инде артистлар сәхнәгә фигура саклыйбыз бит. Фигурга бетте дигән сүз. Ашамасаң шулай ук Бетте дигән сүз. Бетте дигән сүз диге. Шуңа күрә тырышабыз. Әбигә бик зур рәхмәт. Әти дә авылга кайт, авылдан бөтенләй балалар изелми. Әти безнең ашарга да пешерә. Балаларын да карый, балалар анда кайтып тора, Казанга да килә, карый. Әти инде 70 яшьтә артты. Әтигез үзе генә. Әти үзе генә. Әтинең сизелә, әнине сагынганы көннән көн. Без инде абыйларга килеп тә торды инде узган ел. Ничектер йомыла башлады үзенә. Тәкин авылга да торасы килә әтигезнең. Инде шимбә, якшәмбеләр авылга кайтып тора иде. Без инде әзрәк теге башлары белән, уйлаулары белән онытылсын дип, абыйлар инде үзләре белән торгач, абыйларның илләренә килеп, балаларны укырга йөртеп шулай онытылып ирде. Эш кушайык инде без. Менә кая эш бар әти, онытылсын. Ярдәмгә чакырып. Ярдәмгә чакырып торабыз. Ул инде сөенә, авылга кайтса инде йомыла. Чөнкелеккә бирелә. Бар хатын-кыз кебек кишле түгел ирзаты. Шул теге аңлашыла. Бүрүзен калгач, пешерү дә бөтен нәрсә дә шуңа күрә ул ягы сиздерә. Бит менә Дилә Нигъмәтуллинаның мисалында кара, аның да бит әнисе шулай ук сезнеке кебек шул начар авырудан дип әйтеп барган иде. Һәм бүгенге көндә Дилә әтисенә иптәш тапты. Сезнең андый моментны уйлаганыгыз юкмы? Бөтенләй күрә алмыйм, мин күз алдыма китерә алмыйм бу хәлне. Белмим мин, әнинең урынын кем алмаштыра. Минем әнинекен юк. Бу әнинең урынын алмаштырудан турында түгел инде сүз. Менә шул ялгызлыктан бәлки арыну турындадыр. Ул хакта уйлаганыгыз юкмы?
Юк, безнең бөтенләй ул хакта уйлаган юк. Чөнки біз аны үзебез янына алып киләбез килә. Менә без бүгенге көндә итезеп киләбез. Анда безнең әтинең бүлмәсе бар, анда безнең әбинең бүлмәсе бар. Һәрберсенә дә. Ялгызлык дигән әйбер булырга тиеш түгел. Ялгызлык ничек ул? Син бөтенләй кеше ташласа дигән әйбер. Без һәрвакыт янда, без инде күбрәк кайта алмасак та, абый апа инде минем гел кайтып тора. Мен үзендә андый уйык тор дип белим. Белмим, бәлки вакыт белән мин кабул итермен. Әлегә мин шәхсән мин кабул итә алмыйм бөтенләй. Или бәлки минем ышанычым юктыр башка кешеләргә. Чөнки бар минем танышларым арасында әниләре булмыйчы, әтисе аны икенче пар кайтып, хатыны инде бит бүгенге көндә өйләр буенча судлар бара бит. Мин әни үземнең нигезне бер кайчанда. Ул сатылмаячак та бер кайчанда бит. Һәм ул без ич туган арасында бүлмәчек тә ул барыбызның. Ул мин аптырыйм, әгәр бүлә башлар икән әтияне нигезен. Юк. Сөйләшеп булмыймы инде шуны дип аптырыйсың. Мин аптырыйм, ничек инде? Компромисска Ул килеп булмый. авылда 200 мең торадыр инде, 300 мең торадыр инде. Бит. Син үзеңнең нигезеңне җекене кайтып истәлегенә әтиянең нигезен, үзенең бала чагын, үзенең ишек алдына, үзенең чирамыңны ничектер кышкырышып, бүлешеп, туганлыкларны битереп, сатып яту ничек бу дөньяда исән булмай әтияне ничек түзеп ята. Менә мин нык аптырыйм улай бергә. Бу безнең, менә без иш туган, бу безнең күз алдына китерә алмый торган әйбер. Күз алдына китерә алмый торган әйбер. Без ишебез дә кайчан телибез, шунда кайтабыз. Безне әни үстерде шуны әйтеп, сез менә апай безнең бер-берегезне поддержать итәргә тиеш. Сез иң беренче бер-берегезне поддержать. Безнең апай абыйга да, миңа да бөтенесен эшләде. Ул әни урынына калган кеше безнең. Бүгенге көндә ул баланы килеп карый. Эшендә алмаштырган мөмкин баланы карар өчен, әйбет. Ул акчалата да ул безгә ярдәм итте. Өйләнешкә итте ярдәм итте. Ни ул кешегә бик тә рәхмәтле. Һәм абый да менә теге нинди генә бер килеп чыкса да ярдәм итәргә безгә. Менә атлыгып тора. Безне алай үстермәделәр. Һәм без аны бөтенләй күз алдына китерә алмыйбыз. Һәм китермәсәгез. Китермибез дә. Мин юк, безнең әлдән сөйләшү бар. Без нигезне саклаячакбыз дигән. Менә Азат җыр сәнгать өлкәсеннән хәзер шелтәрле бизнес темасына кергәндә айсызны шуның кадәр күп тәнкыйть яраталар журналистлар. Тәргә туры килә инде. Һәм менә кадр артында Азат шундый сүзләр әйтеп ташлады. Минем журналистикага карата нигезем кайтты дип. Менә шул ситуацияда аннан соң менә шелтәрле бизнес шактый вакытны һәм шактый ресурсны ала торган әйбер бит инде ул. Чөнки һәр эшне теге ниндидер уңышка илтеп җиткерер өчен шактый көчеңне һәм вакытыңны багышларга кирәк әйе. Шуңа күрә сез уйламыйсызмы, менә сез шуның кадәр күп гастрольләрдә йөргән моментыгыз иде ул сезнең, шуның кадәр күп банкет, без хәтта менә клиплар төшергәндә хәтерлим, графикны булай итеп сез минем каршыга килеп ачып саласыз да, анда банкет концерт, туган көн той концерт. Менә шундый график иде. Һәм сез шуңа да карамастан шелтәрле бизнеска кирип киттегез. Ниндидер шелтәрле бизнеска килеп керү иҗатка аяк чалды дигән уйлар килмәйме сиңа? Бу шелтәрле бизнеска килгәндә, минем өчен бу бөтенләй безнең өчен алсу белән яңа профессия бит беренчедән. Минем өчен бу бөтенләй, мин бу профессиягә ышанмыйдым. Мин шелтәрле бизнес дигән бөтенләй минем менә тирәмдә анда уңышка эшкән кешеләр бөтенләй юк иде. Мин уйлыйдым, алар шул теге әз генә акчалар эшләр бит, просто йөриләр. Менә штан туздырып йөргән кеше кебек минем өчен инде алар. Ышаныч юк. Бу ышаныч каян барлык, ышанычсызлык кайдан барлыкка килде? Минем шулай ук тирә юннан. Юк, анда эшли алмыйлар. Анда булай әйтәләр, анда тегеләй әйтәләр. Безнең тормышка кем уйный? Менә бүгенге көндә әйләнә тирәбез. Гаиләнең тотрыклыгы эчендә, эшебез эчендә, иҗатыбыз эчендә, урамга чыксаң да, настроениебызга да бөтенләй бергә безнең сүз. Сүз гаепле, сүз уйната. Һәм кылак. Шул сүзне ишеткән кылак.
Шулай бит инде. Менә бөтен нәрсә шуннан килеп чыга. Әгәр без үзебез генә уйлап, әгәр без үзебез тикшереп, белеп, чынлап та укып, нәрсә икәнен белеп аңлашсак, бу икенче төрлерәк мәгълүмат булыр иде. Менә син әйтәсең бит, бу ярдәм иттеме ул комачауладымы дип әйбит. Безнең күрдең графикны. Банкет, концерт, банкет, концерт, банкет, концерт. Без балаларны күрмәдек. Ләкин менә челтәрле бизнес безгә балаларыбызны якынайтты. Без балаларыбызны күрә башладык. Без шимбә якшәмбә әти янына кайта башладык, әби янына кайта башладык. Мин бу көндә үкенәм, әни янына күп кайта алмаганга. Менә бу минем Иң зур үкенечләрнең иң зур үкенечләрнең берсе. Без бөтенләй кайтмыйдык. Айлар 2 ай гастроль кайтып булмайды. Чөнки эшләп калырга кирәк. Башка кертелгән эшләп калырга кирәк дигән әйбер. Без беләбез, концерттан ул вакытларда килмейди. Без әле вакытта алай популяр дип теге әйтә алмыйм, бит. Аның чыгымы бар. Ул чыгымы белән бөтенләй тигезләшеп бетергән мөмкин. Балыкка барган кебек концерт. Элек без авылда концерт килә, тамашачы 4 сәгать алдан чыгып утырган булсак, артистны көтеп. Анда үзебезнең урындыкларыбыз белән ниләребез белән әйбит. Хәзер ниши? Без артистлар барабыз 4 сәгать алдан. Һәм көтеп отырабыз. Ярат бер Ходаем килсә ярарлар иде. Вакыт үзгәрде, вакыт үзгәрде, информация күп. Иҗатка киресенчә ярдәм булды дип әйтәм. Әлбәттә, иҗатка бу киресенчә ярдәм. Ул вакытта безнең әни авыртып машиналарны да бит нәрсәне сатып бетергән вакыт. Әйтәм бит, теге мин анда зарланып әйтәсем килми. Ул вакытта мин ай кием акча жәллидем. Кыш көне җәйге ай киемне җырдым мин ул сезонда. Чөнки бөтен акчаны мин әйтәм ничегне без халыктан ярдәм сорадык. Ул вакытта әйтәм мин кышка ай кием киргә тиеш. Җәйге ай кием белән йөрдем мин. Ләкин теге күп кеше белмәскә без акчаны кире кайтардык, тигенә хәтле да бирдек. Менә шундый тормыш кешенең 2 эше булырга тиештер дип уйлыйм мин. Менә 2 эше. Берсе офлайн дип кәрҗиндә сакламаска дип әйтәсең инде син. Әйе. Чөнки ул ачыла ул кеше. Бу тормышта кеше булдыра алмый торган әйбер бирелмәгән. Бу тормышта бирелгән менә шул әйбер безнең кешедә миндә дә бар ул әйбер. Мин чынлап та мине үзгәртте бу, профессия үзгәртте. Баш белән әйбер уйлау буенча. Безнең бинчик авылда су кыйнатып китәсең. Әниләр кычкырып куя, мал яктыгы батып кайтсам бәреп үтерәм. Әйе. Алар итмиләр. Ул йөзеп, хәзер нормаль гына өйгә кайтачак. Һәр вакытта да һәрбер эш теге ничектер начар ягын. Кибет ашам дисәң, китәл нәрсәгә ул сиңа барып чыкмас ул синең. Әле кибет ачылмаган, эшләп карамаган, ачыкмас әле. Җырлап карыйм әле, сине кебек җырчылар күп. Күп. Әйе. Монысын эшләп карыйм әле, чат тулган. Әйбит, ресторан ашыйм әле, кит, әнә бит күпме ресторан, сиңа керерләр бушка. Менә шушы әйбер минемчә бүгенге көндә туктатып кала күп кешене. Уңыштан. Ул бит ничек синең тырышлыгыңнан тора, синең теге нәрсә әйтим, адымларыңнан тора. Начар уйлыйсың икән. Начар уйласаң, негатив барлыкка килә дә инде. Шу белән утырасың. Эшләп торасы юк. Әйе, эшләп торасы юк, рәхәт. Аның да рәхәт ягы бар. Әйе. Бу минем фикерем. Әйе.
әкрен шелтәрле бизнестан да, шоу бизнестан да гаиләгә кайтыйк. Сезнең бер интервьюда менә кыз сиясе килә дигән хәтерлим сүзләрең бар иде синең. Һәм менә ул чынга ашты. Кыз була дигән хәбәрне ничек кабул иттегез? Алсу ничек кабул итте? Гомумән кыз көттегезме? Кыз өчен дип бардыгызмы? Ничек булды бу? Biz bütünlüğü bormadık. Liliye. Mesela мен bir kaya silegen yok bay birini. Әлі концертта silемeyim мен bay birini. En birinci sizge sileyim. Bu benim xiyal ya. Evet. Elbette bu benim xiyal. Kız nechiktir. İki malay var. Malaylar da evet. Koy bir kızlardan da evet bolar mümkün. Evet hazırki dünyada balardı ayırga yaramay. Lakin kız bitinde ol bütün kişi etiге yakın, etini sipap kona tura ol irkişinin birden bir мәңгілік мәхәббәте дип әйтәләр. Evet kız balаны. Buna başka kişi yaratılan tutarga mümkün. Etini evet irkişinime. Lakin kız мәхәббәте eti bilen o мәңгілік. Менә şu şey benim de мәңгілік мәхәббәт olurга тиеш. Uyda var ya. Lakin halsa aytan yok енді bizning malaylar gına bular. Malaylar gına bular. Yaramay aytam malaylardan olsa malaylar bular endi. Bütünne uylamadım. Min bebe yap qaytaсын. Benim bütünne planda yok ya. Яка Алсуныкында булган икән. Мен бала кайтасын аптекада белдем, Алсудан түгел. Аптекага кергәч кенә. Даруханага килдем, Алсу шундый алып кайтар дарулар дип мен әйтә. Шундый белә. Мен бит белмим. Теге аңламыйм мен инде. Язып җибәрделәр. Мен язып җибәрделәрме? Әйт менә. Список бирделәр, мен шул список белән керәм дә алам. Кирдем дә инде. Татар кызы инде. Һәм әйтәм шушы даруларны бирегез әле. Дилә бирим нихма дип әйтәм. Кырсаклык әйтәм юк. Әйтәм ничегенем әйтәм мен Алсу мен битне беләм. Ире битне менің хатын минем кырсаклыма юк микән. Нәрсә сораган. Әйтәм юк. Белмим инде дип битти кырсаклы кешегә. Әйтәм юк инде әйтәм мен битне яхшырак беләм хатынны. Сезгә карагандан. Әйтәм ул кырсаксыз. Әйтәм бирегез миңа. Hazır birinden yarar indi diye yazıp jibергəç birəm deyindi diye aptırağan indi kız mena. Xəminə də nişitdim şep bulay deyip sırı bu. Şu kız aytdı orada. Siz barbar sırağız әлі xatını qıldan. Bəlkім şınnap da ol qırsaqlıdır deyip. Ha biz indi apsik bilan qaytır arasında bir 10 minut mekayni vaqt qoytam. İçinde uylar көп. Uylar etdim. Не может быть такого dedim өзімше айтып qoyayım etdim. Planda olmadı. Mil planda bilirge tiş bitindi. Şikine minsizgine ne der plan barlıkka kelirge tiş. Kuxina kirdim etdim. Qaralım. Etdim apteka kirdim bitindi. Evet darular quştun. Etdim bu bit qırsaqlı xatınlar ağana senga yaram edim. Etdim sen biraz yaşasın işte. Eyedi. Emin şundan soň Çok battın. Bütünlüğü benim elenişep gittim. Birinci ikinci balаны ol anlamagansın. İş bilen çoğu anlamagan. Mınsın bilesin bu indi yaşında bara bu temli. Bunu bu uzak vakıttan sonra sana birilgen tege bağlarda sizmegen мәхәббәтне temli bala isen tatıp kala turgan vakıt. Күпме булгансың Алсуның ул вакытта күмәне? Срога. Кем bilsin аны мен әлдә күпме булган икән срок вакытта. Энче болсаң сиңа әйтмәгән. Sürpriz yazı kilgen mikan indi. Мен теге qoyal o'ziga kirgach, butunlay qizdi geçtim men. Все. Мен Алсу ko'raydi menim. Balalar kiyimlar kirsak da men qizlar kibitna teге qo'ram endi. Qorab turam endi. Alsuning sinikashlari bor endi, ikki sinikash, o'zim sinikashlar. Alар men uchun butunlay ikkinchi. Menlar teге ikkinchi, menlar oqshada berib ketirgan mumkin. Men bir narsa olib o'zga. Men motor kulmaga olirga mumkin. Shunga ko'ra ol biləydi, men qızlap qaytsam qıyılıb düşəcəkdi. Mənə şu qız bu mümkündə biyitəyindi bizni. Mene bütündəydi. Абыйлары ничек карый гаиләдә төпчек кыз бала барлыкка килгәнгә әзрәк көнләшү хисе бармы? Ничек кабул иттеләр? Чөнки дөнья бәлки бала дөньяга тугач, менә дөрес әйтәсең, ул бiyitəyindi. Телисеңме, теләмисеңме? Син нәкъ менә патша. Патша диләр бит инде. Патша кайтты диләр миңа да әти белән, балалар белән кайтып төшкәч, патша кайтты. Шуңа күрә ничек, нинди реакция булды улларың? Нык яраталар. Йоклатыр әйткәндә, кая үзем йоклатыйм әле дип китәм, мен вакытта сөйнеп куям инде. Evet. Күп вакытта алар кар дисәк тә ялгышылмас.
Ул залда инде алар белән без теге эшләгәч, телефоннарда утыргач, күбесенчә алар карый кызны. Бу теге яшерен әйбер түгел. Без ага бик рәхмәтле. Аның Аяз инде аның белә инде бу кыз икәнне, теге кыз сөйбестерә. Ә инде Ильясы малай моңа уйнарга кирәк. Уланнан аның белән калганда ул малай гаиләне инде кыз безнең. Автоматик рәвештә. Чөнки теге үйтеп тормый, жәлләп тормый уланы. Малайларча уйный уланы белән. Әле бер көнне кытырткан мәйтәм, безгә мәйтәм. Алсым мәйтәм, ике малай, ике кыз булса мәйтәм, тагы да күңелле була бит инде. Аязның күзе байты ачылды. Ничек ди, 4-нче сабак кайтасың әле мәйтәм. Мәйтәм планда бар инде дим. Юк, балагызны карамыйм ди. Күзегез карарсыз. Бусында караганыгыз юк әле дип балагызны карамыйм ди. Ул иншалла зурлап сөйләшәйме? Ул зур унда эштелайны безне. Крал битен әйтелде. Әби белән мин карыйм моны ди. Менә безгә әби менде, гастрольләшеп кенә әби тора. Үй салу процессы ниндирәк этапта Азат? Качан күченергә, нинди планнар? Бездән тормый. Планнар хәзер уйлыйсың инде әзерләнә аласы калган икән дип уйлыйсың. Әзерне алырга ниндидер әзер акчам булырга тиеш. Менә шу әкертнәп үй салу күптән хыял. Минем кичкенә вакытта мин әниләргә әйткәнмен икән, әти белән дигә, менә үскәч мин үй салам, аның бассейны була. Сез монда хайван карамаячаксыз, менә шунда бассейнда кызынып кына ятачаксыз. Кызганыч, әни моны күрә алмады, әтигә күргән насыйп булсын. Үзебез өчен салабыз, үзебез теләгәнчә, аның булырга тиеш бүлмәсе, менә ул бүлмә минем өчен иң кадерле бүлмә, аппаратуралар белән рәхәтләнеп чыгып җырлый торган, репетиция ясый торган, менә ул минем күптәнге студиялар булган, менә шушы минем хыял. Әйе. Хәзер ничәптер кызуракта саласы килә, Зифа үсеп җиткәнче. Малайга алысына 14 яшь. Аңа инде 2 елдан соң хәзер кызлар белән шаяра башлыйлар, әйбет. Аңа өйдә бакча кирәкми, аның ширәннән җалан тәпи җирисе килми. Алар телефон балаларына әйләнеп бетеп баралар. Зифа менә шушында ятып, шул Зифа белән рәхәтләнеп, бакчаларына чыгып шәйләр эчеп утырасы килә. Төзелешкә килгәндә бәйләр без белән шәтүгә бер төрле уйлыйсың, икенче төрле килеп чыга. Хәзерге вакытта бөтенләй әйбит нәрсә эшләрбез, әкерттек менә эшләп торабыз, салып торабыз. Шундый темпта барабыз бит килә. Сезнең алып балагыз бит инде бию белән шөгыльләнә. Бию безнең бит инде егетләргә бик хас әйбер түгел. Бу бию белән шөгыльләнү теләге кемнән барлыкка килде, ничек барлыкка килде? Гафу итсәк, нәтиҗәдә Азатта бик уста биюче кеше түгел. Аязны карап торсаң инде Аязның барысы да җиренә җиткән. Бик матур, аның сәхнәдә үзен тотышы да кемнән бирелде икән? Мине әни аксак карга дип җирткән. Идә мин һәр вакытта да, утырган җирдә дә сикереп биеп торам булганмын. Әмит аксак карга дип җирткән дә мине. Идә инде аксак карга чыкты урамга дип. Сикереп җиргәнмен инде. Аяз тугачтын, ул да авылда тик тора алмый, әнидән атан кебек аксак карга булырсың икәнсең инде дип әйтә иде инде. Әнисе теге баланы кая барга биргә икән дигәчтен, без иҗат кешесе булгачтын, бәлки иҗат бардыр бу балада дип, шу спортивный бальный танцыга биргән инде. Кичкенә вакытта аннан соң аны ташлады. Мәктәптә кытырта башлагач, инде кызлар белән әзрәк шаяра башлагач, кит егетләр бию түгел ул дип. Аннан соң инде мин аны әйтәм, ярар улым, әйдә футболга барабыз дип, футболга алып киттем. Әнисен ул футболны әллә искә төшерәләр безгә. Әнисе ул футболда ярты елга 2 тапкыр аякны сындырдык. Әйе. Ул аяк сынган өчен безгә һәр вакыт эләгә инде. Кая җибәрдең биюендә генә бийсеннәр дип. Ничектер теге мин бала спортка бирсен бирәс килә бит әти кешене. Аннан соң инде интернетта карап утыра. Социаль чатерләрне карый, бөтенләй бала бер кая йөрми башлады. Репетиторлар гына бар, өйдә укыталар, дәресләрне хәзрәтләр. Бала бер кая да йөрми. Шуннан соң туя башлады үзе өйдә утырып. Ул безнең миңа бит утыра алмыйм ди, миңа да теге ачылырга кирәк ди, мин бер нәрсә булырга тиеш ди, мин туйдым телефонда утырып диде инде. Моның килә чыгада икән, бөтен җирдә видео килеп чыга икән, бальный танцы. Бер көн әйтте, әти, мин бальный танцыга барып карармын инде ди. Мәйтәм нишләп? Теге язмыштыр инде бу минем ди. Чөнки кая ачма ди, бальный танцы килә чыга ди. И шул вакытта бер кызга инде пар эзләр иде.
Шул кыз белән Җәмилә дигән бик тә талантлы Җәмилә. кыз белән ул парлашып киттеләр. Һәм бүгенге көндә инде Мәскәүдә булдылар, менә күптән түгел кайттылар. Аның үстендәге ул аязын мин белеп тә бетермим куйышыган, әйбит. Без аңа теге кирәк җиргә финанс ягыннан гына спонсор итәбез. Бөтен җиргә үзе йөри ул. Шуңа күрә ул үз тормышы белән яши безнең. Шуңа күрә без инде шул эшләсен, булдырсын, үзе булдыра ала икән. Беренче ул теге биюче була дигән сүз түгел бит. Анда бик көчле дисциплина. Ул вакытында тора, вакытында ята. Ул бик җаваплы карый һәрбер әйберне. Ул кайбер яктан алсы белән карап торабыз, безгә караганда җаваплырак. Безгә караганда дисциплинарынрак ул. Без әле трамыйча тора мөмкин. Ул инде җыенып куя шул. Ул җыенып куя. Без балаларга дәрес хәзерләгә булышмыйбыз. Без Ильяска да беренче класстан безнең ярдәмче кешебез бар. Ни өчен дигәндә, минем балалар белән минем сабырлыгым юк аңа. Теге кычкырышып утырырга, ничектер алар безне карап калырга тиеш. Әти, әни. Әйбит. Менә ничектер алар белән бәйләнешәсе килми дәрес өчен. Менә яхшы әти һәм әни генә булып каласы килә. Әйбәт позиция. Әзме? Һәм ул бүгенге көндә ул дәресләрне мин бөтенләй белмим. Шуңа күрә без әйбәт әни булыр өчен күбрәк эшлибез. Шушы безгә ярдәмче булсын өчен. Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез. Бер кайда да булмас мондый рәхәтләр. Шул рәхәтләр өчен җаным җанашым, рәхмәтләрем яусыз сиңа рәхмәтләр. Азат хәзер инде тормыш кыйммәтләре аңланылган, име? Әкрен генә иҗат та, гаилә дә җайга салына. Булгандыр шундый кризис моментлар, име? Ул кризис моментларны җиңү өчен нәрсәләр эшләнде? Булдымы менә шулай? Бәлки безгә бергә булырга язмагандыр. Бәлки бу минем тормыш түгелдер дигән уйлар кергәләгәне булдымы? Ул минемчә бөтен кешеләр буладыр. Ике кеше берсен якыннан белмәгән кешеләр, ике төрле характер, ике төрле гаиләдән. Ул минемчә кризис бөтенләй булмаска мөмкин түгелдер дип уйлыйм. Моңынчы да булгандыр, хәзер дә буладыр. Аннан соң әле кешенең үткән тормышы бар. Ул үткән тормышында ниндирәк позициядә яшәгән. Шулай ук аннан соң гаилә кыра, шул позициядә калыргамы, ул позицияны үзгәртергәме, кем теге главныйрак булырга тиеш, әйбит, кем ничегрәк. Менә төрлечә бар бит. Хатын-кыз үзенең үткән тормышында үзе тапкан, үзе яшәгән, үзе бөтен нәрсә артына чапкан. Монда килә дә хәзер бу ирдә шулай итеп яшәгән. Икесе хәзер юк, мин дип. Теге андай шундый компромисска килә алмаган. Вакытлар булгандыр дип әйтәсем килә, бар иде. Булган дип әйтмим, булды ул дип әйтәсем килә. Чөнки бездә кеше. Без нормальный кеше. Без нормальный гаилә. Бигрәк тә сез бик яшь бергә башладыгыз тормышны, студент буларак, тулай тораклар аша үтеп, әйме? Менә сезнең гаиләдә низак нәрсә өчен чыга ала иде? Һәм хәзер нәрсә өчен чыга? Мин, чынлап әйтәм, мин яшьле өйләндем. Миңа 20 яшь иде. Мин әйткән юк. Бер кайда 20 яшьтә өйләндем. Ничектер ул вакытта әле теге баш миләре дә урынында булмагандыр. Теге яшьрәк вакыт, аңлап бетермәгән, нинди зур адым ясаганны белмәгән вакытлар булгандыр, әйбит. Ләкин минем дә ул вакытта балачаклык булгандыр. Алсы мине әзрәк өлкәнрәк, ләкин без ничәптер әйтәләр, абыйлы сеңгел дип йөртәләр. Мин шулай улы күрдемдер инде. Тормыш күрсәткән инде дигән. Шуңа күрә шулда булгандыр. Мин яшермим. Аңламаган вакытларымда булгандыр. Бер-беребезгә юл бирәсе бармы, бирәсе килмәгән вакытларда булды, чөнки икебез дә көчле кеше, икебез дә лидер буласыбыз килә. Ләкин каядыр теге аерышасы килгән вакытларда булгандыр дип әйтәсем килә. Ул кризис булгана мин ышанам. Һаман менә шулай шушы еллап килә диләр бит, әйбит. Ул ансына да мин ышанам. Чынлап та ул бар.
Ләкин ул кризистан чыгу юллары вакыт үткән саен җиңеләя. Күбрәк. Күбрәк. Икәнен күрәсең. Әйе. Чөнки беләсең, инде яшәгән, бер-бернең характерны беләсең, балалар бар. Теге җүләр саттырып йөреп булмый. Әйбит, андый гайберләргә. Ни өчен шуңа күрә бит күп кеше аерыла. Иң беренче өйләнешкән вакытларда. 15 ел үткәннән соң түгел. Әйбит, шуңа күрә. Ул вакытта бөтен кеше кызу, бөтен кеше герой. Яни я, ул вакытта бездә дә булды ул вакытлар. Теге ләкин безнең нәрсә минем яктан да, алсы ягыннан да безгә байлык килмәде. Байлык килмәде, без әйтә алабыз, икәү эшләп тапкан бар малыбыз. Шуңа күрә безнең андый бер бөтенләй спор булырга тиеш түгел безнең иде. Без икәү тапкан. Бу минеке, менә сиңа килде дигән андай бер. Без икәү общагадан башладык. Икәү тырышып тапкан. Без беләбез үзебезнчә эшләгәнне. Безнең булды вакытлар, көн сайын эшләгән вакытлар, көнгә ишешәр мероприятие эшләгән вакытлар, әйбит. Барсы да без эшләмичә тора алмыйбыз. Менә безгә әйтәр, ничә сез ялтмыйсыз. Менә без шундый нәрсә әйтим, русча әйткән натура шундый безнең. Без шул темпка ияләшкән. Безнең инде әниләр дә әйтәләр, әби дә әйтә, әби белән апай да сөйләшә икән, үзләренең карашын күрәләр, мин белми дип отырмасыннар. Икесе сөйләшәләр икән. Булар балаларын да күрмиләр, син әйтеп каралы, икенчесе әйтә, булар балаларын күрмәс, син әйтеп каралы дип әйтәләр. Бер-бер арасында шыртар икән, теге безгә әйтергә. Безне үзгәртеп булмый хәзер. Ул без шул темпка кергән. Һәм шул темп белән яшәргә, эшләргә әле Алла бирсә насыйп булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын. Азат, мин бүген тапшыру дәвамында сиңа шактый сораулар бирдем. Һәм Азактан кунагыбыз миңа үзенең соравын бирә. Синең әгәр дә соравың булса, мин сине тыңлыйм һәм җавап бирергә әзер. Сиңа бирә кирәк сорауны. Син уйлый тора аласың, хәзер без тагын бер момент үтик. Һәм менә традицион тагын бер сорау, Азат Фазлыев өчен бүген 3 иң кыйммәтле әйбер ул нәрсә? Иң кыйммәтле әйбер беренчесе аның әлбәттә инде сәламәтлек, чөнки без балаларга сәламәт килеш кирәк. Сәламәтлек булмаса, без бит аны үстерә алмаячакбыз дигән сүз. Күтәрәсе бар. Эшләр өчен сәламәтлек кирәк. Икенчесе, минем өчен кирәк якыннарының сәламәтлеге, исән сау булулар, әйбит. Чөнки ул минем өчен мотивация. Өченчесе күңел тынычлыгы. Күңел тынычлыгы булмый икән, хоть сәхнәдә булсын, сетевой өлкәдә булсын, башка бизнеста булсын, кешенең уңышы җүнәп килеп чыкмый. Иң беренче, мин күңел тынычлыгы нәрсә икән дип әйтә бит, күңел нәрсә инде күңел тынычлыгы дип җан дип әйтәләр, әйбит. Мин әгәр шунап та ул кешенең бар икән. Шушы әйбер менә һәрбер гаиләгә телим. Күңел тынычлыгы, сәламәтлек, калганы инде барсы да шушылардан тора. Сиңа килгән сорауга нишләп шушы тапшыруны алып чыгарга булдыгыз сезгә? Бу бит монда бөтен нәрсәне әйтеп бирә кирәк. Шкафта күпме скелетлар чыгайм? Әле чыгып әйтмәделәр, син монда асына үзеңне чакырып сорасың. Бит ни өчен менә шушы тапшыруны алып барга булдыгыз, алып чыгарга булдыгыз? Бу бит булмаган әйбер. Кара Азат, беренчедән ниме, без бик тиз ритмлы тормышта яшибез, әйме? Менә кайбер вакытта мин уйлыйм, ой, мин бу кешене белә-белә арыган инде. Һәм менә кай вакыт аның белән аралаша башлыйсың, аралашасың, һәм аңлыйсың, юк, мин бу кешене бөтенләй белмим икән, әйме? Аның күңеле бөтенләй башка икән. Һәм мин һәр килгән кунак сайын моңа инанам. Кайбер вакытта кеше турында бик тиз генә нәтиҗә ясап куясың, нукта куясың.
ярар, менә бу кеше буны булдыра ала, тегене булдыра ала, һәм икенче шанс бирмисең кешегә. Менә кеше белән аралашкач, сөйләшкәч, син аның хыялларын белә башлыйсың, чын хыялларын, син аның күңелен аңлый башлыйсың. Һәм менә миңа калса, бик күп конфликтларны, нәкъ менә шулай утырып, күзгә күз карашып сөйләшеп, конфликт дәрәҗәсенә китереп җиткермәскә мөмкин. Һәм менә мин үземнең геройларыма, тапшыруларыма бик яратып әзерләнәм. Мин аларны бик көтеп алам. Һәм һәрбер герой үзе бер дөнья. Һәм менә шул дөньяны әкрен-әкрен ачу име, ул үзенә күрә бер рәхәтлек хисе бирә. Бу безнең телевизион очерк. Ягъни менә тапшыруны караганнан соң тамашачы, менә монда икән бит ул Азат Фазлыев дип уйлый икән. Димәк, безнең синең белән менә бу бер сәгатебез бушка үтмәгән. Беренчедән ул менә шундый күңел халәте, икенчедән инде теге журналист кызыксынуы дип әйтим инде. Мин рәсмә тагын нәрсә ошады. Менә сезнең передачада бит. Тамашачы карый бит аны. Тамашачы уйлый, бөтенебез дә ялтырап торабыз. Теге менә аларга аларның тормышлары әйбәт, менә аларга везет. Рәхәт аларга әйбәт. Ләкин менә шу безнең артистларның тормышлары, бездә һәрберебездә кеше шул һаваны сорый, шул җирдән җырыйбыз. Кемдер тормышында кайбер проблемаларны юк итәргә ярдәм итәргә мөмкин. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Бу психологически да тапшыру дип әйтәсем килә. Теге кешеләрне менә позитив калып бара торган. Рәхмәт, Азат, рәхмәт. Шуннан да менә бер сөйләшү, бер күрешү үзе бер гомер диләр бит. Шуңа күрә әле алда мотор, яхшы күрешүләр көтеп торсын. Шундый ук теләкләрне без үзебезнең тамашачыларыбызга да телибез һәм кабатлап инде мин һәр тапшыруның азагында әйтәм, якын кешеләрегез белән аралашып яшәгез, сөйләшергә курыкмагыз. Чөнки нәкъ менә сөйләшкәннән соң гына без бер-беребезгә якыная аңлабыз. Бик зур рәхмәт бүгенге әңгәмәбез өчен, бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Исәнлектә күрешергә насыйп булсын.